Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба койбер темалар турында. Бер төндә түбәсез калдым. Әҗмәкәй авылында яшәүче гаиләнең йорты тулысынча янып беткән, моның сәбәпләре нидә? Синоптиклар быел яз тизрәк киләчәк дип фаразлый, тик Чаллы балыкчылары кышкы сезонны тәмамларга әзерме? Караңгылатылган пыялалы машиналар Дәүләт автоинспекциясының айрым игътибар зонасына эләкте. Ярышчалыда масса күләм рейдлар узды. Татарстанда соңгы тәүлектә коронавирус инфекциясы йоктыруның 1685 яңа очрагы ачыкланган. Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, 169 кеше хастаханәгә озатылган. 18 яшькә кадәрге балалар 297 кеше дип искәртеләр ведомствода. Иң күп авыручылар Казанда 518 кеше һәм Ярчаллыда 269 кеше. Шулай итеп 4 мартка Татарстан буенча 93944 кеше терелгән. 4397-се узган тәүлектә. Барлыгы 2,468,168 кеше вакцина ясаткан, аның икенче компонентын 1,925,700 кеше алган. Ревакцинацияны 255,104 кеше узган. Башка темаларга килгәндә, Әҗмәкәй авылында яшәүче йортсыз калган. Төнлә гадәттән тыш хәлләр министрлыгына төзелә торган йортның януы турында хәбәр килә. Янгын майданы 100 квадрат метрны тәшкил иткән, гадәттән тыш хәл вакытында күрше йортта зыян күрә. Анда төзелеп бетмәгән өй хуҗасы яшәгән, өстелектән йортның тышланган фасады ирегән. Янгын сүндерүчеләр килгәнчә йортны тулысынча ут каплап алган була. Бәхеткә зыян күрүчеләр юк. Янгын ни сәбәпле чыккан, әлегә билгесез. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре тикшерү үткәрә. К моменту прибытия пожарных подразделений происходило открытое горение дома. Собственник находился на месте, не пострадал. Площадь пожара составила 100 квадратных метров. Строение и имущество не застраховано. Шалда торак 2022 профилактика операциясы кысаларында шәхси секторлар буенча рейдлар үткәрелә. Алар барышында күп балалы гаиләләргә, өлкәннәргә, ялгыз кешеләргә һәм инвалидларга аерым игътибар бирелә. Янгын сагы хезмәткәрләре белән бергә рейдка безнең төшерү төркеме дә чыкты. Здравствуйте. Фируза Бәхәветдинова икенче төркем инвалид, лагач йортта яши, аны сеңлесе карый, әмма күп вакыт хатын-кыз өйдә ялгызы гына. Күрше участокларда янгыннар берничә тапкыр булды, инде шуңа күрә үземнең тормыш өчендә, үз йортым өчендә куркыныч ди пенсионер. Подряд, буквально через год, через 2 года у них произошло 3 пожара. И мы очень боялись, потому что ветер в нашу сторону, вот оба раза дул последние пожары. Искры летели к нам в нашу сторону, и поэтому это очень здорово, это очень было нам нужно. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләренең рейды профилактик әңгәмәләр белән генә узмый. Шәхси секторда яшәүчеләргә шулай ук янгын турында хәбәр бирүче җайланмалар да куела. Бу кечкенә генә җайланма түшәмгә беркетелә. Төтен чыккан очракта ул гадәттән тыш хәл турында хәбәр итү өчен тавыш чыгара. На сегодняшний день выявили гражданку, которая является инвалидом 2-й группы. Установили 3 автономных дымовых пожарных извещателя. Также по старым челнам идет совместная работа с председателем по выявлению таких граждан, а также многодетные семьи, одиноко проживающих престарелых граждан. Исегезгә төшерәбез, янгын турында хәбәр итү җайланмалары урнаштыру программасы 2016 елда республика президенты Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча Лаеш районы авылындагы гадәттән тыш хәлдән соң старт алды. Ул вакытта янгын 6 кешенең гомерен өзде. Татарстан Республикасы гадәттән тыш хәлләр министрлыгы мәгълүматларына караганда, узган ел янгын турында хәбәр итү җайланмалары ярдәмендә республиканың 170 кешесе коткарылган, шуларның 66-сы балалар. Лилия Гатина, Руслан Бикмухамметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Балык тоту сезоны иртәрәк тамамланырга мөмкин. Синоптиклар быел яз тизрәк киләчәк дип фаразлый. Салкын һава торышыннан соң шәһәрдә кинәт җылыта башлаячак. Димәк, карда тизрәк ириячәк. Коткаручылар хәзер үк куркынычсызлык чараларын күрергә чакыра. Чаллы балыкчылары кышкы сезонны тамамларга әзер микән? Лилия Хәбибҗанова сюжетында. Гомәр Хоснуллин тәҗрибәле балыкчы. Боз өстендә әлегә йөрергә куркыныч түгел ди. Боз калынлыгы 1 метр тирәсе. Димәк, кышкы сезонны ябырга иртәрәк. Боздан тиз генә китмәйбез әле. Әле МЧСлар комыша китмәйбез. Ну, конечно, нежелательно, конечно, нигән батырга. Батучылар бит күп. Иптәшләр дә булды.
Улмулланур Рамазанов яр буенда су барлыкка килгәч кенә бозга чыгу куркыныч була башлый. Хәзер һава температурасы әлбәттә үзгәрә, балык та әзрәк ширтә. Шуңа да карамастан балык тоту сезонын вакытыннан иртәрәк туктатырга уйламый. Нигә инде? Карыйсың инде аны. Кайда су чыга инде? Стараешься кермәскә анда. Балыкчы белә ул кайда кергә, кайда юк. Новенький кеше, наверное, может быть, и на берегу провалиться. Коткаручылар алдан куркынычсызлык кагыйдәләрен күрергә чакыра. Тиз агым булган, су үсемнәре күп үскән урыннарда боз катламы ныклы булмаска мөмкин. Балыкчыларга игътибарлы булырга һәм машина белән боз өстенә чыкмаска киңәш итәләр. В районе Первомайки мотовездеход провалился под лед, естественно. Но, слава богу, никто не пострадал, и спасатели выехали на место происшествия, помогли выбраться на берег. При этом вот как раз вокруг места происшествия были промоины, и рыбаком было практически невозможно выбраться самостоятельно на берег. Гадәттә кышкы сезонны апрель азагында ябалар, синоптиклар яз иртә киләчәк дип фаразлый. Шуңа күрә коткаручылар төгәл датаны әйтергә ашыкмый. Хәзерге вакытта коткаручылар гадәттән тыш хәлләр булдырма буенча аңлату эшләре алып бара. Лилия Хабибҗанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Еш ярымга кадәрге балаларның әтияниләре 7000 сумнан артык акча алачак. Марттан пособиеләр арттырылган күләмдә киләчәк. Кайбер гражданнарга пенсия фондыннан 7677 сум күләмендә акчалата түләү киләчәк. Эшләмәүче әниләргә килгәндә түләүне алар ай сайын Россия пенсия фонды аша, рәсми рәвештә эшләүчеләр социаль иминiyet фонды аша алачак. Караңгылатылган пыялалы машиналар Дәүләт автоинспекциясының айрым игътибар зонасына эләкте. Ярчаллыда масса күләм рейдлар узды. Машина йөртүчеләр гадәттә тонировка белән йөрергә ярамаганын белә, ләкин юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозып йөрүләрен дәвам итүчеләр дә аз түгел. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Көн сайын караңгылыктан тәрәзәләре машиналарны ачыклау буенча рейд автоинспекторларының дистәләрчә экипажы чыга, шуларның берсе Хәсән Туфан проспектында эшләде. Бирдә хәрәкәт җанлы, автомобильләр күп, шуңа да тәртип бузучыларны озак көтәргә туры килмәде. Если нравится, почему нет? Поэтому штраф заплатить не проблема, так скажем. Поэтому. Ну, сейчас вы будете устранять проблему, что будете делать? На месте устраню я тонировку. И дальше уже, соответственно, поеду. Башка йөртүче тонировка өчен инде җәзага тартылган булган, шуңа күрә аны полиция бүлегенә китерәләр. Кагыйдәне кабат бузган өчен суд чалылыга 5 тәүлек арест билгеләгән. Ну как не страшит? Страшит уж. Просто не думал, что до такого дойдет. Рейд барышында ЮХИДИ хезмәткәрләре тарафыннан 40-тан артык машина йөртүче административ җаваплылыкка тартылган. Согласно технического регламента о безопасности колесных транспортных средств, светопропускаемость ветровых, а также передних боковых стекол должна быть не менее 70%. При повторном совершении данного административного правонарушения на водителя составляется административный протокол по статье 19.3 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях, то есть невыполнение законного требования сотрудника полиции. Исегезгә төшерәбез, машина тәрәзәләрен яктылык үткәрү таләпләрен бозган өчен 500 сум күләмендә административ штраф каралган. Кагыйдә бозу кабатланган очракта машина йөртүчеләргә 2000 сумга кадәр штраф яки 15 тәүлеккә кадәр административ кулга алыну яный. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Рустикс Детейлинг. Наномойка, бронирование кузова, химчистка, удаление царапин, полировка фар и кузова, нанокерамика. Телефон 783 001.